Milloşanlar seske ata aynına taban ürelip Onun taşlarında unun hine yerin kala görünüp Aumahıqat, Mart'ta yetti, үйde yuqlagan gülder uyandı, milöşeler seske ata. Hamığız baksaçlar. Nime? Hedin milyoşlar seske atmaydı hegirmi? Hadir tüzetebet halde. Onun için Oktyabrskiga gana barıp kelge gerek. Bulardık atay. Ey şol, Oktyabrskide şep seskeseler yaşaydı. Ulardan hatta öz türkümderiyle var. Yaray, barında aldan hüyle bitmey geli. Barayık, güreyik, belki uzmak baksa hala bardır. Tavnam işte al. Eyde, Eyde, gittik. eyde. Октябрьскийда шундай ызмак баксага бар деп иштеп келген сол хедеки болгон экен. Ошо тиклим матурлыкты несе ел буйна туудурдугуз? Ошо сескелер үстүрү буйнса несе ел шугулданабыз? Ие. Шешкені өстірем енді 15 жыллап, үйні түзіліп біз 1 ел күшкенге, ұшы бөлмәні жасағанға. Ошо бөлмени ирегире рөхсат эттими сеске менен толтурууга? Тотош бір бөлмені. Ерім өзі айтты, бұл шептір енді сенің шешке де бар өстірісің, бір орында болсын бүтін шешке. Шоңа енді жасарға болдық шошынды бөлмәні проект енді үй жасағанда, именно проектқа шошы бір бөлмә жасарға болдық. Только шешке өстіреге. Ес кеткес. Авында неме? Да, менің фонтан қырында су ярата тұрған гүллер. Бұл бит фонтан түгіл, бұл ғәділшақ шарлауғы. Мына өзім баймақтанмын. Ешкені бар шында шарлау, ғәділшақ, баймақ. Шарлау іргәсінде гүлдер бұл ғәділ су яратқан гүлдер ме? Мадыр болшын әтул енді, ол мына шешкелерге влажность беріп тұрады. Ол ху, тегі крандан ағып тұрыла, қайда кетемі тұяққа, или кирейленіп келем ол? Кирейленіп келе, ол крансыз, ол мына шошай мына. Күнін түн айленіп келу енді. Шуғала оның... Суын салып қана тұрабыз бітнәсін үшін. А мына бұл механизмді кім ойлап сағарды? Ирегер ме әлі өрегер ме? Жана қайым менің. Ешіп хинді ме яны кәйім деп етмейін, а? Менә һинде ошондай шарлау эшләп куй, ошондай ожмак баксаһы эшләп куй, мин дә һиңа yeğenim бәгырем дип кенә эндәшәпмен. Әйді артауын қарая қады. Аты олар әлі қара кеттілер. Әлфия ханым, мына ниндәй гөл ул? Мына өстеле япрагының ялтырап тора мына, һау һымак мына асяклы, нисектер дымгыл. Бұл алаказы лекарственный. Ардан дарудай сайлар, суставларға бегейбет. Шу яфрак белән, мына бүтін сабағы белән вақойлар да спиртқа тутыралар. Шу бик танық лекарственный. Спиртқа? Спиртқа, әйе. Буын ауыртқан кешеләргә. Әйе, бик әйбәт шундай лекарственный. Аның менә икенче тан бар, анысы инде декоративный. Тоже алаказия, но анысы лекарственный именно бар. Әлфия ханым, бұл ұжмақ бақсағында несеттір гүл? 300 төрле бар гүл. 300? Әйе. Кәмедді? Аллаһына күпме тапкыр һау һибәгез. Һәм бер тапкыр гына һау һибеп сыгыр өчен күпме һау кирәк. Һәм күпме вакыт кирәк. Кыш көне күн аша. Сибәбез әйе 100 литрлап су китә. 100 литрлап? Аны тондырагыз инде. Әйе. Бер-ике көн тотып. Ну, бәйе инде. Ну, кыш көне без карны эритеп сибәбез. Кар һау һәйбәт инде. Яз җәй инде яңгыр суын сибәм. Ауға күпме вақыт кетә? 3-4 саат үтә инде. 3-4 сағат. Әлфия, һинең иң яраткан гөлләрегез ниндәй? Ие. Сәскә аткандарын яратагызмы, әллә сәскә атмаган декоративтарны яратагызмы? Декоративныйлар да яратам, шешке атканны да яратам. Барысына менә мин яратканга алар миңа менә шушлай матур итеп Сәскә атып рәхмәт әйткән. рәхмәт әйтәләр. Иң һирәк осрай торган гөл. Башкаларга бик булмаган. Менә мәсәлән, Эскинантус мраморный. Ул сәскә Бик атамы? сирәк. Ата, бик матур шешкәсе дә аның. Ниндәй төстә? Аның шешкәсе дә шу яшькелт менә шушайрак менә шешкә ата. Алтын балыкка шап тора ул. Кайдан алдың Шунда аны? койрыклы. Москвадан заказ итеп алдык. Почтадан китерделәр. Мия қалхауының япрағыла сәске хымақ. Менә монда минем бик сирәк кенә гөлләр бар. Таныштырайым дигән сезне менә. Ие. Менә бу гөл менә олива. Сәскә атамы? Ата, шешкәсен атса да бары төшә ул оливага әйләнми. Мысы гранат, менә әле кыштан яңа гына әле чыгып маташа ул яфраклары юк иде. Хәзер менә шешкә ата башлый ул. Әу хуна те гранат берем те аша. Бирә. Бер-ике Бик олы булмаса да менә мыналайрак була инде.
Мысы инжир. Менә Кыштан уянып маташа. Сәскә торган. Юк, мысы яфрак кына әле, Яфрак. чәчкән соңрак ата, ул кышка яфраксыз утыра. Шуңа әле менә свежий яфраклы чыгарып кына маташа. Зур булды сәбе. Зур булса. İncir ol demiş de ol. Ана минем чәчкән кайткан. О, Иң матуры. Hamılı. Аделина исемле. Аделина. Әсәйгә ярдәм итәһеңме? Поливаю, помогаю, листы протираю. Aa. Ул минем иң олы ярдәмче. Су күп Конечно. сибергә кирәк булганда, ул минем белән бергә бакча карай минем зимний садны. Әлбәттә үстерәм шундый баксаны. Берүдән генә өлгереп булмайдыр. Минем малай да ярдәм итә, ирем дә кайтканда ярдәм итә, Аллага шөкер. Молодец. Yüzün de adam biter. Әйе, ирем дә Малай да хайварата ярдәм итә. чәчкәләрне. Mana bu ozmaq baksahanın taşlarla matıb işlənген. Ular da ödül işlənirmi? Әйе, ирем белән икебез бу ташларны ясап, киптереп, бияп, ябыштырып, икебез шу стенаны ясадык. İşittigizmi? Gaýla şoýdyp bütün nämени üz gulman işlähä, hem onda möhäbet bolha. Ýegen tışta baksa gürley. Halkın gışın üýde şunday ozmaq baksaha bola. Bar edik bir-birini anlaw, hem ýerinde bilen işläw, hem möhäbet gerek. Октябрьский калаһындагы Лутфуллин дармак. Эйе. Әфия ханым, мына ошондай шарттарда гүлдер генә түгел, гүлдердин арасындагы явыздар, вакыт-якты кырткыстар, оларга да хәйрәттер бит инде. Оларга каршы ничек көрәшергә була ул? Айына бер тапкыр, бер көн обязательно растворлар белән сибергә кирәк, ширләмәсеннәр өчен. Ниндәй раствардан? Искра бик әйбәт, актара, менә белокрылка, бик тә нык баса торган гүлләрне инде, щитовка, тлә, шул именно квартир яшәгән чәчкәләрдә инде бик күп үршиләр. Шулар үршимәсен өчен, килеп чыкмасын өчен, шул айына бер тапкыр обязательно шул искр белән актара бик әйбәт инде, шулар белән обязательно обрабатывать итәргә кирәк. Ну, ныклабын чирләп китсә, күрмәй калсаң, конечно, инде капшакны инде гүлне ташларга да. була. Ташларга. Алар яфрак içinde яшәйләр. Алар шунда солалар күкәйләрен. Инә үтерсәң дә раствор белән дә күкәйләр кала да атнадан аша үткәч уже тегеләре чыга. Шуңа алар битереп булмайлар. Her kim barıp onda elinde magazindan Әйе, ne hatı var almay. Burunqı mına bizning inədə өлөшәдә кулланган ысулдар булган, шуларны һез белмәйгезме? Кыр сабыны әйбәт. Шул су белән жусаң була и чеснок. Чеснокны наставить итеп суын шуның белән дә жусаң бик әйбәт. Кипятокка ярты баш чеснокны наставить итәсен сутка. Шуннан соң шул су белән дә яфракларны сөртеп чыгара кирәк. И обязательно кырыйдагы бүтән булган җирендә сибәргә кирәк. Ул күбесенчә шул бетчәләр җирдә яши. Шуңарга ул менә даже кеше яфрагын чистарса да, бетсә дә җирдә кала, шуңа яңадан чыга ул. Мин уйлап куям да, ошо гүл арасында яшәү еңел түгел икән ул. Ансы да бар инде, карамасаң. Шундай матурлыктың артында зур хезмәт тора шул. Biz bugün Октябрьский аңында Biz bunda nima keltirdik degizmi? Biz сәскә үстерүчеләр белән таныштык интернет аша. Минең эргәлә Азиза Харисова. Уларның төркемнәре иң изге нияттән булдырылган һәм матурлык кына уларны берләштерә. Һезнең төркем ничек атала? Цветоманы города Октябрьский. Светоманы. Димәк, сәскә үстерүчеләрендә. Әйе. Һез ул төркемне касан барлыкка килтердегез? 2 года назад, 19 апреля, у нас будет как раз день рождения группы. Һезнең тиздән 2 еллыгы була. Ул төркемнең башында кем торды? Мин. Һезнең башында онда идея кайдан килде ул? Вообще любовь к цветам привила мама. У нее всегда в доме очень было зелено, красиво. Я тоже в свое время решила озеленить свой дом, зашла в интернет, стала искать группы наподобие, чтобы приобрести для себя цветочки. Очень сильно удивилась, что именно такой группы в нашем городе нет. Отсюда пришла идея собрать единомышленников. Обязательно устраиваем встречи. Целыми часами можем про уход рассказывать, про секреты свои. Также у нас на стене новые участники группы спрашивают о каких-то проблемах о своих цветах. Мы стараемся все помочь, дать совет, показать прям на деле, мастер-классом. Бұл сәскә ауруы ул югышлы бит инде. Ул вакытлы аурума, әле хроник аурумы? Ну, по возможности все. Хроник аурумды. Әйе. Һәйбәт мәгънәле. Бүгенге көндә аурусылар шул больницада күпме? 2900 человек было. Нисәкте? 2900. 2000 Кеше. 2900. Әйе. Почти 3000. Мин яраткан ханым. Иң тик активтик, иң шашкан немен ауру, нык шашкан аурулар. Сәскә ягып чыгып, сәскә гашык булгандар күпме кеше? Әйтәк, ошо һезнең Октябрьскийдә.
Ну, человек, наверное, 300 точно есть. 100. Самые активные. 100 спартанец мағында. Да. Мұнан тыш мәхедің Октябрьскайдан тыш қайда яқын тирәлі қалалар, республика бойынша бәйләнештер бармы? Онда шундай төркемдерге сыгасызбы? Есть, конечно, Бавлы, у нас есть Туймазы, стараемся и Белебей, Стерлитамак затронуть, и даже Уфу. Хатта бір Уфа лапағызда қалды. Да. Ниндейдер мына күргәннәрдә катнашагызмы, ниндейдер мына шараларда катнашагызмы, бер акциялар үткәрмен, и бүлмәгә бүрегә карашып тик утырагызмы авырып. Ну нет, конечно, собираемся вот устраивать выставку. Тоже пригласим вас обязательно. Менә һезнең үдегезнең ана шул төркемесендә ниндейдер данлыклы сәскәчләр бармы, ниндейдер кызык, бүтән ердә булмаган сәскә үткәргән кешеләр бармы? Есть и те, кто растит только экзотику, это, например, адениумы. А есть абутилоноводы, так мы их называем. Абутилон, цветок такой есть, Абутилон? комнатный клен. Абитулион. Да. Абитулион. Да, есть коллекционеры фиалок, глоксини, пеларгоний, орхидей, Филармония? пеларгония, герань. Герань. Понимаю. Это кемдердин тапшырды карахай бит. Кызыкканга заказ бере аламы һезгә. Конечно. Это Баймактан килеп төште. Заказ. Если есть автобус прямой, отправим автобусом. Если нет, аккуратно упакуем и отправим посылкой. Не проблема. Почташыга китә. Йомгаклап шуны әйтергә була. Кемдер сәскә менән авырга башлагандар икән, яки авырга еңеп йөргәннәр икән. Улар Октябрьский калаһының төркеменә инала. Төркеменә тагыла әйтегән ничек атала? Цветоманы города Октябрьский. Ишеттегезме? Әгәр дә кемгә абутилон кирәк икән, туран-тура мөнәҗәгать итәргә һезнең үдегезнең кешеләрегез бар. Улар Октябрьский калаһының Цветоманы төркемендә. Ниндәй генә хужабикә үзенең өендә миләүшә сәскәләрен үстерергә теләмәй икән. Бүген без Октябрьский калаһында Мария Дмитриевна Харисова ошо фиалка сәскәләрен үстерү буенча үзенең кәңәшләрен бирәсәк. Мария Дмитриевна, һез ошо эш менән кайчандан бирле шөгыльләнә башладыгыз? Фиалками я начала заниматься с 2008 года. Сначала приобрела 3 листика, училась как, потом больше. Вот сейчас у меня более 100 сортов фиалок. Менә мин дә фиалкалар үстерергә теләйм. Мин нәмәнән башларга тиешмен эште? Интересней, конечно, самому вырастить цветок с листочка. Я вам сейчас покажу мастер-класс, как посадить листочек. Надо взять листочек, чтобы он живой был, здоровый, чтобы тургор был у него хороший, чтобы не было никаких пятнышек, ни повреждения вредителями. Нужно листочек брать со 2-го ряда. Шулай кул менән генә һындырып алырмын. Отламываю, да, рукой отламываю. Здесь черенок длинный. Такой черенок не надо оставлять длинный. Берем или лезвие, или скальпель и под 45 градусов отрезаем. Оставляем черешок 2-3 сантиметра. Потом берем стаканчик. В стаканчике нужно сделать дренажные отверстия. Раскаленным гвоздиком или спицей делаем вот дренажные отверстия. Сделали мы, чтобы вода не застаивалась в стаканчике. На дренаж можно использовать керамзит, можно использовать пенопласт или я вот использую уголь. Потом мы берем грунт. Для грунта я использую терравита. И сюда надо добавить еще перлит 50 на 50. 50% перлита, 50% терравиты. Можно добавить сюда еще торф, чтобы грунт должен быть рыхлый, мягкий, чтобы корешки хорошо выходили и чтобы не утрамбованная была земля. Вот мы накладываем грунт. Сейчас мы делаем вот так углубление и сажаем мы листочек под 45 градусов. Поставили мы листочек и немножко мы утрамбовали землю, чтобы он держался. Сильно не трамбуем, немножечко. Без күнеккән бит менә ошо япракты һауга куеп тәүдә тамыр яйдырган. Можно укоренять и в воде, но мне нравится больше такой способ. Потом в 250-граммовый стаканчик я обрезаю для поддона. Ставлю сюда фиалочку, листочек, наливаю немножко водички в поддон, 1-1,5 сантиметра. Менә үзенә һау халырга ярамай инде.
Можно и туда чуть-чуть, но потом впоследствии не надо поливать сверху, потому что детки, когда начнут проклевываться, вы их зальете, они у вас подгнивать будут. Вот посадили мы, сейчас нам надо написать сорт. Этот сорт называется Ян Минуэт. Пишем число, когда я вот посадила. Это впоследствии нужно, чтобы посмотреть, когда он будет у нас проклевываться. И клеим листочек, этикетку на Тамыр листочек. ягәнен без кайдан беләбез? Вот мы посадили его, поставили в тепличку. Можно зип-пакетик взять, поставить его в зип-пакетик. Япрагы капланып торырга тиешме? Да, он должен закрываться. Или вот в такой, я обычно использую вот такие вот контейнеры. Вот так вот ставите и закрываете. Нисек монда таналаһың? Дышит, ему там воздуха хватает. Поставили в тепличку, и его надо проветривать. Тут может собраться конденсат. Һау тамчылары җыелганын күргәстә асып җилләтеп алырга кирәк инде. Да, конденсат, когда соберется, открываете и проветриваете. Минут 20-30 проветрили и обратно закрываете. Вот есть такие сорта, есть сорта пестролистные. Пестролистный сорт нужно не пересаживать до тех пор, детки, пока вот эти детки не будут зеленые, чтобы набрали они зеленый цвет. Потому что если вы такие беленькие пересадите, они у вас погибнут, они не выживут. Менә бит һәрберсенең үзенең бер хикмәте бар. Потом, когда они уже подросли, вот эти вот деточки, мы пересаживаем отдельно. Каждую разделяем от листа и пересаживаем отдельно. Когда она еще в 2 раза больше будет этой, мы потом пересаживаем ее, переваливаем вот в такую посуду. Большую сразу сажать нельзя. Фиалканы бик зур һавытка утыртырга ярамай дип әйткәндәрен ишеткәнем бар инде. Уның зурлыгы нисек булырга тиеш? Ниндәй булырга тиеш? Большой горшочек им не нужен. Горшочек должен быть не больше 80 миллиметров. Диаметр горшка. Ни өчен? Потому что пока фиалка не оплетет корнями земляной ком, она у вас не будет цвести. Некоторые сажают майонезные горшки, это недопустимо. Еще нужно вот поддон. Поливаю я только... Ошында гына. Да, вот ложим сюда и поливаю я только в поддон. Адна һәнә нисә тапкыр һибергә кирәк һау? Я могу через 3 дня полить, если дома жарко. Это зависит от температуры в вашем доме. Если сильно жарко, значит надо почаще поливать. Минең фиалкаларның ошолай япрактары һаргайган, агарган. Ул нәмәнән шулай килеп сыга ул? Ну, возможно, солнышко. Солнечное место фиалка не любит. На окошке вот. Не надо, чтобы было сильно жарко. Я притеняю. Тагла уларга ниндәйдер ашламалар һибергә кирәкме? Удобрять даже нужно. Я вот пользуюсь форте. Удобрение форте. Но там надо поменьше ложить даже, чем производитель. Перекармливать их нельзя. От перекорма тоже они могут вовремя не зацвести. Не докармливать нельзя и перекармливать нельзя. Гадәттә язгыһын авылда бөтә кешеләр үзләренең гөлләренең тупракларын алмаштыралар. Менә фиалкаларды күпме вакытка бер тупрагын алмаштырып торган. Раз в год хватает почву менять. Надо, вытаскиваете ее с горшочка. Вот вы вытащили из горшочка. Или на 1 миллиметр больше горшочек берете, чуть-чуть на 1 миллиметр больше горшочек. И по краям засыпаете свежей землей. Можно сверху. Убрали немножко землю, аккуратно, чтобы корешки не повредить. И насыпали грунт, сверху свежий грунт. Димәк, тулыһынса тупракты алмаштырырга кирәкмәй. Полностью не надо менять. Потому что вы корешки повредите, если вы будете стряхивать все, она будет у вас болеть. Ә ниндәй авырулар булырга мөмкин фиалкаларга? Бывает, что клещи есть у фиалки. От клеща фитовермом можно брызгать, маспиланом можно брызгать. Нужен хороший распылитель, чтобы вот сюда вовнутрь не попадала вода. Если в центр розетки попадет вода, она начнет гнить, и вы фиалку потеряете. Надо травить 2-3 раза через 5-7 дней. Чтобы этот клещ погиб, его надо 2-3 обработки сделать. Миләүшәләр әле һәтик бөтәһе сәскә атып утыралар. Улар шулай кыш буена сәскә аталармы, ел айларына сәскә аталармы? Алар шулай гел шау сәскәләр булуын өчен нимә эшләргә кирәк? Конечно, у них есть месяца 2-3 покоя, но как будете смотреть, их надо любить. Надо за ними хорошо ухаживать. Не будете любить, они у вас расти не будут. Мария Дмитриевнаның кәңәшләре бик файдалы булгандыр дип уйлыйм. Хужабикәләрнең өйләрендә сәскәләр, гөлләр балкып утырһа, димәк, бу өйдә кот һәм бәхет бар дигән.
Бой бақша тапшыруын алып барушылар республиканың барлық районнарына да килеп җитешә алмыйлар. Без бүген Дүртөйле районының Ножитамак авылында. Мин Фәния Габидуллина һәм Зөһрә Сәйдгәрәева сезгә бик тәмле гаппа дигән салат рецептын төшереп җибәрергә булдык. Зөһрә, безнең салат ничек дип атала әле? Салат күпер исемле була безнең салатыбыз. Анда 7 төрле яшелчәләр кулланыла. Димәк, бу салатка кишер, шөгендер, суган, кәбестә, кукуруз, яшел укроп, яшел суган, яисә петрушка һәм йомырка кирәк. Зөһрә, эшне нәрсәдән башлыйбыз? Хәзер инде беребез кишерне шакмаклап турыйк, суганны турап алыйк. Хәзер моны кайда куябыз инде? Тарелкага бер өем иттереп Өйеп барабыз. куябыз. Димәк, суган булды. Хәзер кишерне дә шунда димәк салабыз. Бик килешеп торасыз кулың. Юкка гына син кулинар повар түгел инде. Хәзер кукурузны бер юлы салайык. Аның кырына. Әзер. Бу безнең салатның уртасы була. Бик матур килеп чыга. Хәзер шөгендерне турыйбызмы? Юк әле, шөгендерне иң азактан турарбыз. Хәзер беребез кәбестә, беребез йомырканы турыйк. Аты шөгендернең төсе дә буялып, ямсыз төс кертергә мөмкин. Әйе, башладык аты, мин кәбестә турыйм әле. Шушы кәбестә җитәме, Зөһрә? Җитә, әз генә тузлап, уп, тарелкага салып куярбыз. Хәзер инде шөгендер, яшел суган һәм укропны турыйбыз. Менә хәзер матур итеп яшел укроп белән суганны салып куябыз матур итеп. Менә бу Салават күперенең 6нчы төсе булды. Салават күпере дигән салатыбызның 7 төсе дә барлыкка килде. Сары, яшел, кызыл, ак. Аш өстәлендә берничә төс булырга дип әйтә белгечләр. Менә безнеке 7 төсле салат килеп чыкты. Азактан майонезны салып куябыз. Майонез аны һәркем эшли белә инде. Аны без менә кукуруз тирәләй, түгәрәкләп, матурлап куябыз инде. Майонезны шулай итеп салабыз. Бу бит кояшка шаптыра хәтта. Менә нинди матур салат килеп чыкты. Бу салатны өстәлгә ничек куярга, Зөһрә? Матур булып торсын өчен башта бутамыша гына куябыз. Әз генә шиметеп тузны шөгендергә, йомыркага, шулай итеп суганга салсак була. Бигрәк тәмле ашысы килеп тора, әле тәмләп тә карыйбызмы? Әйдәгез булгатыйк та. Эх, матурлык әрәм була. Бигрәк тәмле булган. Хөрмәтле тәмле тамаклар, сез дә Салават күпере салатын һич чиксез ясап ашап карагыз. Ул үзе файдалы, үзе бик арзан. Салават күпере рецептын күрһәтеп өлгөрмәһәк тә, Дүртөйлеләр өчен әллә күпме тавыш биргәннәр. Әйе шул, байбакса конкурсның һуңгы этабы гөрләп бара. Кайһы бер конкурс аттары өчен йөзләгән тавыш биргәннәр. Ләкин кайһы бер тамашачылар ничек тавыш бирергә кирәк икәнен белеп бетмәй. Аңлатып үтәбез. БСТ сайтына инәһегез. Унда бай бакса дигән баннер бар. Үз номинация күрһәтелгән. Кайһы номинацияга басһагыз, шунда катнашкан кешеләрнең фотолары килеп сыгасак. Һез үзегез тавыш бирергә теләгән конкурсанттың фотоһына басһагыз, унда хандар килеп сыгасак. Шул хандарды йыйырга кирәк кабатлап, һәм тавыш бирү кнопкаһына басырга кирәк. Шул гына. Bundan тыш, ВКонтакте, социаль селтәрендә өстәмә тавыш бирү бара. Ниндәйдер бәхәсле хәлләр чыкса, улар да исәпкә алынасак. Иң мөһиме битараф булмагыз.
үдебез һау, баксабыз Бай булһын.